Татарстан радиосының «Мин әтине үйретәм» дип исемләнгән радио сериалы тиз арада иң популяр тапшырулар арасына керде. Радио тыңлаучылардан сериалны кабатлап тапшыруны сорап, байтак үтенечләр алынды. Уңышның сире нәрсәдә? Татар-информ мәгълүмат агентлыгында әлеге сериал уңаеннан матбугат конференциясе узды. Татарстан дәүләт телерадио компаниясенең радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Тәүфик Сәгыйтов, әдәбият, сәнгать тапшырулары шеф мөхәррире, сериалның сценарий авторы Нәсим Акмал, сериалда уйнаучы Камал театры артисты Дания Нуруллина иҗат коллективының тыңгысыз хезмәте белән таныштырдылар. Сериалдагы рольләрдә шулай ук Камал театры актерлары Хәлим Җәлалов, Алина Мөдәрисова, Татарстан радиосы журналистлары алып баручылары уйный. Бер гаилә мисалында татар телен камил өйрәтүгә багышланган сериал радио эфирында ел буена дәвам итәчәк. Аларны радио сайтыннан, шулай ук Татарстан авазы интернет радиосыннан да тыңлап була. Бездә үзебезнең татар телебезнең укытучысы буларга тиешбез. Радио, телевидение бул эталон тел буларга тиеш. Без менә шуны аңласак, менә шуны күңелебезгә үзләштерсәк, без туган телебезне саклап калуга өлеш кертәчәкбез. Менә бу спектакльдә нәкъ шушындый максат белән дөньяга килде. Татарстан радиосының үзенең ичендә булган татар телен өйрәтү мәктәбен менә шулай юмор юлы белән, уен юлы белән халыкка җиткерергә, халыкка чыгарырга